Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Чаллыда яңа автобуслар гына түгел, яңа трамвайлар да йөрәчәк. Вагоннарны беренчеләрдән булып хәбәрчебез күрде. Ашыгыш медицина ярдәме хастаханасында дин бүлмәләре ачылды. Әлеге үзгәрешләр халыкара стандартлар кысаларында мөмкин булды. Урында Лейсан Ханова булып кайтты. Декабрь азагы булуына карамастан урамда -2 градус суык. Һава торышы шәһәрдәшләрнең бәйрәмчә кәефенә тәэсир итәме? Гүзәл Шихапова ачыклады. Полиция Кыш бабайы бүләкләр тарата. Ярдәм һәм кайгыртуга ата-ана назына мохтаҗ балаларның хыяллары чынга ашты. Кыш бабайы полициядә генә түгел, Чаллы ТВда да бар. Ул бүген Маскарад бәйгесендә җиңүчеләрне котлады. Чаллылыларны яңа трамвайлар белән сөендерәләр. Бүген Уската вагон төзү заводыннан шәһәргә 2 вагон кайтты. Апрель аена кадәр барысы 8 состав кайтарырга тиеш. Бер транспорт бәясе 20 миллион сум. Программа федераль, республика һәм шәһәр бюджетыннан финанслана. Вагоннарны бушатуда безнең төшерү төркеме дә катнашты. Трамвайлар депосында җанлану, эшчеләр иртә таңнан яңа вагоннарны бушату өчен мәйданчык әзерли. Әйләнә тирәлекне чүп-чардан арындыралар, электр шелтәрләрен сүтәләр. Мондый вагоннар безнең предприятиедә инде 2 елга якын эксплуатациялана. Әлеге вагонның төп үзенчәлеге шунда, ул электроэнергиягә 20%-ка кадәр экономия ясый торган асинхронлы двигатель белән җиһазланган. Чаллы трамвай паркын яңарту 2 ел элек башланган иде. Ул вакытта шәһәргә 10 яңа вагон кайткан иде. Бу юлы тагын 10 состав кайтырга тиеш. Икесен бүген бушаттылар. На данный момент Трамвайны трал белән алып килделәр. Хәзер кран белән электрик алып күтәрәбез. Трал китеп бара һәм без вагонны рельска куябыз. Яңа вагоннар линиягә бер атнадан чыгачак. Аңа кадәр белгечләр көйләп эшләтеп җибәрү эшләрен җайлаячак. Яңа трамвайлар кирәклеген шәһәрдәшләр дә ассызыклый. Кирәген нишләп кирәк булмасын трамвайлар. Шул хәтле әйбәт транспорт, трамвайдан да әйбәт транспорт юк инде. Бер җирдә дә туктап тормый. Пробкалар юк, бара да бара. Нык кирәк алар. Шәһәр буенча җәяү җөргәнчәме? Бу тимер җиллар булса, әйбәтрәк булыр. Кешештә барганда, кешештән кайтканда, конечно, трамвайлар җитешмәй. Дип уйлыйм инде без өйдә утыручы пенсионерлар. Бүгенге көндә трамвай депосында 115 вагон исәпләнә. 86 елдан бирле йөрүчеләр дә бар. Алар инде искергән. Вагоннарны 2 елга бер яңартып торалар. Бүген трамвай паркын тулаем 10 ел дәвамында яңартып бетерергә вәгъдә иттеләр. При получении 10 новых подъездов. Яңа 10 хәрәкәт составы алганнан соң без искергән 5 вагонны эштән туктатырбыз дип уйлыйбыз. Ә 5-се белән паркны зурайтабыз. Чөнки алга таба Ярчаллыда трамвай үсеше арта. Икенче елга яңа трамвай юлы төзү күздә тотыла. Ул Беляев урамы, Шулман, Королев һәм Мәскәү проспектлары аша үтәчәк. Илсия Валиуллина, Гүзәл Хәбибуллина, яңалыклар. Бүген Казанда ел җитәкчеләрен билгеләделәр. Әлеге бәйге инде 15-нче тапкыр оештырыла. Тантанада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев һәм башка кунаклар катнашты. Быел 6 шәһәрдәшебез ел җитәкчесе булып танылды. Алар автогигант, кече һәм урта бизнес һәм башка тармак вәкилләре. Җиңүчеләргә алтын күкрәк билгеләре һәм дипломнар тапшырдылар. Терелү кешенең үзенә нык бәйле. Табиблар шулай ди. Ашыгыш медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсендә ачылган гыйбадәт бүлмәләре нәкъ менә пациентның савыгуга ышанычын арттырырга тиеш инде. Бүген аларны рәсми рәвештә тәкъдир иттеләр. Исегезгә төшерәм, хастаханә быел октябрьдә JCI халыкара сертификатына ия булды. Ул биредә халыкка югары дәрәҗәдә медицина ярдәме күрсәтүне аңлата. Сертификат исә гыйбадәт бүлмәләре булуны да күздә тота. Урында хәбәрчебез Лейсан Ханова булып кайтты. Намазлык булса, кавер булса, бүлмә ябак булса, әлхәмдүлилләһ, ана бидәлән тәхәрәт ала торган урында бар, шулай бит. Мөселманнар өчен гыйбадәт кылу урыны хастахананың беренче катына урнашкан. Бирдә хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен дип бүлмә 2гә бүленгән. Дин таләпләре нигезендә аяк киемнәрен салып керәләр, идәнгә намазлыклар да җәелгән. Киштәләрдә китаплар да шактый, аларның кайберләрен пациентлар үзләре алып килгән. Гыйбадәт бүлмәсе ачылу һәркем өчен әһәмиятле вакыйга. Әлбәттә, бик мөһим, чөнки менә монда без беләбез инде, врачлар да бик күпләренең менә намаз укучылар, аларга да барыбер да теге муайлыклар юк. Монда төшеп, иркенләп, рәхәтләнеп намаз укып менергә була. Күп вакыт кирәк тор. Шулай инде бигрәк тә инде менә дәваланучы кешеләргә, инде мөселманнарга бигрәк тә уңайлы, чөнки бүлмәләрдә 5-6 кеше булганда, 4 кеше булганда барыбер да
уңайсыз шулай бит. Ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе быел октябрьдә GCI халыкара сертификатына ия булды. Аның кысаларында хәзер мөселманнар өчен дә православие динидәгеләр өчен дә гыйбадәт бүлмәләре эшли. Молитесь. Эти слова, они традиционные, да, они не пустые, и человек, когда вкладывает душу и так далее, он тем самым тоже ведь помогает этому пациенту, у которого вроде бы и нет надежды. И необходимость этих комнат очень велика. Рыночная экономика, она все-таки... Базар икътисады кешеләрне тормышка кулланучы буларак карарга өйрәтте. Бүген син яхшы яшәргә тиеш диләр. Экраннардан зиннәтле тормыш пропагандалана. Тик яшәү улай гына бармый бит. Моңа тыелган юллар белән ирешергә ярамый. Баш табиб әйтүенчә, коллективның төп максаты кешене тулысынча сауыктыру. Тик монда пациентның үзенең дә теләктәшлеге зур булырга тиеш. Для нас, как врачей, есть четкое понимание. Саугының 33% ул дарулар һәм хирург пычагы. Шөкер, безнең учреждениедә бу яктан кытлык юк. 33% медицина хезмәткәренең пациентка карата мөнәсәбәтенә бәйле, ә инде 33% барысы да кешенең терелүгә өмете белән бәйләнгән. Гыйбадәт бүлмәләре моңа кадәр Кама аръягында бары тик Тукай районы хастаханәсендә генә бар иде. Хәзер алар ашыгыч ярдәм күрсәтү үзәгендә дә урын алды. Шулай ук 2 һәм 5 хастаханәләрдә дә аларны булдыру юнәлешендә эш алып барыла. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Мөселман календарында Мәүлид Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган айы. Шул аңайдан шәһәрдә күп төрле чаралар уза. Иртәгә Чаллы тарихында беренче тапкыр мөнәҗәтләр һәм нәшидләр кичәсе була. Анда танылган автор башкаручы Ильяс Халиков һәм аның иҗат төркеме чыгыш ясаячак. Тамаша 71 микрорайондагы Эврика мәдәният йортында кичке сәгать 6-да башлана. Өлкән яшьтәге шәһәрдәшләребез өчен Нур Ихлас мәчете яныннан автобус белән бару оештырыла дип хәбәр итә Чаллы мөхтәсибәте. Sizlarni ixlos ko'ngildan shu Mavlud oyi bilan payg'ambarimizning tug'an oyi bilan qutlaysam kela. Bu oy bizlarga albatta zo'r fursat beradi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tag'in tarixini o'rganiga, uning xalqin fi'lini o'rganiga, uning axloqini o'rganiga. Alhamdulillah, mana shu maqsadlardan chiqib, biz shahrimizda shunday zo'r bir konsert, tomosha o'tkazgan niyatdamiz. Hamda shu bayramda sizlarni kutib qolamiz. Сөт комбинатында бомба қойылған. Күндізгі екілер тирәсендә полицияның кезі тұру пультына шундай хәбәр келді. Вакыйга орынына тиз арада барлык коткару хезмәтләре килеп җитте. Хезмәткәрләрне эвакуацияләделәр, әмма борчылыр өчен сәбәп юк. Биредә коткаручылар өйрәнүләр уздырды. Василина, возле поста номер 2 стоит сервис 14, в салоне находится, похож на бомбу. Обнаружен подозрительный предмет, похожий на взрывное устройство, коробка с торчащими проводами. Оператив һәм тыныч булу оешканлык таләп ителә. Эвакуация вакытында бу иң мөһиме. Оешмада металл эзләү һәм күзәтү җайланмалары булу гына аз. Хезмәткәрләр гадәттән тыш хәл була калса, үз-үзләрен тоту кагыйдәләрен белергә тиеш. Бу краш халыкны террор куркынышы вакытында ничек эшләргә кирәк куркмыйчак, паникага бирелмичәк, эвакуация үткәрү буенча бүгенге өйрәнүләр булды. Халык бөтенесе аңлап, паникасыз матур гына эвакуацияләнде. Монда өйрәнүләр зур оешмаларда гына түгел, уку йортларында да уздырыла. Бүген кеше күп җыелган урыннарны полиция хезмәткәрләре контрольдә тота. Проверки заключаются в том, что тикшерү барышында безнең хезмәткәрләр шартлаткыч җайланманың муляжын оешмага алып керә һәм чит предметка тап булган очракта хезмәткәрләрнең үз-үзләрен ничек тотуын, эвакуацияның ничек оештырылуын тикшерәләр. Бүгенге көндә шәһәрдә 10 оешма шундый тикшерү узды. Нәтиҗәләре прокуратурага тапшырылды. Кагыйдә бузулар булган очракта җитәкчеләргә штраф түләргә туры киләчәк. Фарида Сабирҗанова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Чаллының пассажирлар йөртүче автобусы интернет челтәренә эләкте. Видео язмада зур автобусның Академик Королев урамы буенча Мәскәү проспектына таба баруы күренә. Тик ул башка машиналарга каршы килә. Электр транспорты идарәсендә бу язманы күрүләрен белдерделәр. Юл кагыйдәләрен бузучының кем булуын да белгәннәр. Экстремаль йөртүче аңлатма язган инде. Якын арада ул административ комиссияга чакырылачак. Аңа хәзер административ штраф яки эштән китү яный. Декабрь азагы булуына карамастан урамда -2 градус суык. Һава торышы шәһәрдәшләрнең бәйрәмчә кәефенә тәэсир итәме? Гүзәл Шихапова ачыклады.
полиция кыш бабайы бүләкләр тарата, ярдәм һәм кайгыртуга ата-ана назына мохтаҗ балаларның хыяллары чынга ашты. Кыш бабайы полициядә генә түгел, Чаллы ТВда да бар. Ул бүген Маскарад бәйгесендә җиңүчеләрне котлады. Санаторий «Радуга» приглашает вас для оздоровления и активного отдыха. Телефон 71 41 96. Иваново едет к вам. Выставка продажи ивановского текстиля в Набережных Челнах. Носки 20 рублей, подушка «Бамбук» 350 рублей, постельное белье всего 490 рублей. Цены пополам. ВЦ «Экспокама», Московский проспект, 140Б с 23 по 27 декабря. Мы заставим ваши деньги работать. Таджил Инвест 34 87 11. Легендарный бренд Пьер Карден. Теперь и в Челнах. Только в салоне «Джентльмен». И только для мужчин. «Джентльмен». Сюмбике 1405. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности. Доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Хәзерге минутларда Азатлык мәйданында шәһәрнең төп чыршысын ачу тантанасы бара. Шәһәрдәшләр өчен театральләштерелгән тамаша Кыш бабайлар парады, концерт номерлары тәкъдим ителә. Әмма быелгы декабрь бер дә кыш аена ошамаган. Һава шартлары Азатлык мәйданын бизәүгә дә кумаучалый. Мәйданның төп бизәүчеләре яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләренең дә кәефе юк. Кышкы спорт инвентарьларын прокатка тапшыру урыннарында да эшмәкәрләр керем юк ди. Һава торышы шәһәрдәшләрнең бәйрәм кәефенә тәэсир итәме? Гүзәл Шихапова белде. Безнең иҗат төркеме Азатлык мәйданында булганда төп чыршы ачылырга 3 сәгатьләп вакыт калып бара иде. Шәһәрдәшләр биргә күпләп агыла дип әйтеп булмый әле, һәркемнең кәефе төрлечә. Где ж влияет? Вы что? Это же... Һава торышы безнең күңелне төшерми, барыбер бәйрәм бит, барысында бәйрәм белән. Я хотела бы, чтобы нам Дед Мороз раздал подарки, покататься на коньках. Камадагы боз каналыгы 8 сантиметр тирәсе, шуңа күрә гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инспекторлары яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләрен дә бозга кертмәгән. Быел мәйданда боздан ясалган сыннар күп түгел, ниятләгән эшләрне башкарып булмады диләр белгечләр. Боз шугалакны һәм чыршы тирәсен әйләндереп алырга гына җиткән. Шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы хезмәткәрләре аңлатма бирергә вакыт юк дип белдерделәр. Аларның санаулы сәгатьләр эчендә территорияны бәйрәмгә әзерләп бетерәсе бар. Әмма күпме генә тырышсаң да боз өстендә тимер аякта йөреп булмаячак. Чөнки бозның ислеге тигез түгел, урыны белән үкшә карлы бозга бата. Шәһәрнең башка шугалакларында да боз начар, бүген кар явып торса да, чаңгыларны прокатка тапшыру урыннарында да шәһәрдәшләр күренми. Кайберәүләр чаңгыларын җыеп шумыйча яңадан кайтып китәргә мәҗбүр булган. Лед царапает лыжи. Боз чаңгыларны тырный, тимер аякта шуырга гына монда. Яңа трасса төзесеннәр иде, бирдә балачагылар конфет кәгазьләрендә ташлый, чаңгыда йөреп тә булмый. Средь недели в такую погоду, конечно, когда луж, тут никого. Шикән кар бар икән, былай әле бар дип шатланар ул, сәпсем юк түгел. Хәтта бозлы булса да, бик җайлы түгел дә, инвентарь если подбирать итсәң, потому что хәзер инвентарьлар высокий уровеньдә, йөрерлек итеп әйбәт чаңгылар белән йөреп була. Синоптиклар мәгълүматларына караганда, ялларда да һава температурасы уртача -2, -5 градустан түбән төшмәячәк. 31 декабрьдә белгечләр термометр баганасы 15 градусны күрсәтергә тиеш дип фаразлый. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Полиция Кыш бабайы бүләкләр өләше. Акция инде 12нче ел рәттән оештырыла. Бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге хезмәткәрләре имин булмаган, тулы түгел аз керемле гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларны яңа ел белән котлый. Бүләкләрне исә полиция Кыш бабайы тапшыра. Быел 1000гә якын кыз һәм малай шундый куанычка ия булачак. Хәбәрчебез Ләйсән Ханова аларның дүртесенең шатлыгын үз күзләре белән күреп кайтты. Полиция Кыш бабайы бу юлы балаларны кибет эчендә сөендергә булды. Беренче сыйныфта укучы Роман яңа елга үзенә ватрушка сорап хат язган. Бүген аның теләге чынга ашты. Таудан шуы өчен иң заманча һәм уңайлы җайланманы аңа Кыш бабай үзе сайлашты. Мне нравятся ватрушки, потому что они мягкие, и на них прикольно кататься. 8нче сыйныфта укучы Дарьяны инде тау шуы җайланмалары белән кызыктырып булмый. Ул Кыш бабайга хат язып үзенә киемнәр сораган. Мәктәптә үткәрелгән барлык чараларда да актив катнаша. Матур һәм сөйкемле елмаючан кыз. И покрутись давай. О, красота, красота, молодец. Бүген Дарьяга куртка һәм башлык аяк кием алдылар. Аларның барысы да нәкъ кыз теләгәнчә.
Я письмо Деду Морозу отправляла, и он его забрал уже. И вот. Для меня это был сюрприз, то, что мне подготовили такой подарок на Новый год. Это было неожиданно. Мне очень сильно понравилось. Это покруче. Бери пока этот красивый, который нравится. Данила булачак спортчы, полиция кыш бабайы аңа да матур киемнәр бүләк итте. Малай кеше шатлыгын йөзенә чыгармаса да, иштән үк куанышы сизелеп тора. Әнисе Никита исә бүләккә тимер аяк сайлады. Балаларны әтиләре Василий Казанцев ялгыз тәрбияли. Тыңлыйлар, булышалар ди ул. Бүгенге көн алар өчен көтелмәгән куаныч булган. Никогда такого не было, это неожиданность. Спасибо большое нашей полиции. Всех с наступающим Новым годом. Полиция кыш бабайы акциясы инде 12-нче тапкыр оештырыла. Шолының балык булмаганнар белән эшләү бүлегендә берләнгән идеяны хәзер инде Татарстанда гына түгел, Россия күләмендә күтәреп алдылар. Акция кысаларында нәкъ менә ярдәм һәм кайгыртуга ата-анасына мохтаҗ балаларның хыяллары чынга аша. Бу акцияны без үзебез уйлап тапкан идек. Ул бик ошады безнең гуртта да, безнең республика һәм безнең илдә дә үткәрәләр инде. Бу акция вакытында biz балаларга бүләкләр бирәбез, өйләренә киләбез, үзебезгә чакырабыз, төрле аларның теләкләрен тормышка ашырабыз. Быел барлыгы 1000-гә якын бала полиция кыш бабайы белән күрешәчәк. Бүләк һәм күчтәнечләрне исә хокук сакчылары игелекле хәйриячеләр ярдәмендә ала. Я поздравляю всех с Новым годом, желаю радости, чтобы в Новый год все было хорошо. Эсенханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолы ТВ кыш бабайда бүләкләр өлеше безнең телекомпания социаль шилтәрдә яңа ел костюмнары исемле бәйге уздырды. Җиңүчеләрне кыш бабай һәм безнең хәбәрчеләребез котлады. Яңа ел костюмнары бәйгесе 9 декабрьдән 20-сенә кадәр дәвам итте. Бәйгедә катнашу өчен бары тик яңа ел костюмында төшкән фото җибәрергә һәм безнең редакцияны яңа ел белән котларга кирәк иде. Мы, конечно, предполагали, что наши... Безнең тамашачыларның иҗади кеше икәнлеген белә идек, әмма катнашучыларның шундый күп булуын һәм гаҗәпләндерерлек котлаулар җибәр дип көтмәгән идек. Күбесе котлауларын шигырь формасында язган, кызыклы коллажлар ясаганнар. Җиңүчене билгеләү авыр булды, озак киңәшләшеп җиңүчене сайладык. Телевидение все может, фильм хороший показать, и товар продать поможет, кулинарный рецепт дать. Бу Мирослава Константинова һәм аның улы Матвей җибәргән котлау шигыренең бер өлеше. Әлеге котлау шәһәрдәшләр безгә җиңү алып килде. Гаиләне котларга кыш бабай үзе килде. Ул үзе дә бүләксез калмады. Дедушка Мороз, вот тебе подарок. Ой, спасибо. Снеговичок тебе. Җиңүчеләр кыш бабайның киләсен көтеп торган бәйрәм костюмнары кигәннәр, шигырьләрдә сөйләделәр. С каждым днем пусть новостей хороших прибавляется. И Челны ТВ-канал все больше людям нравится. Бу шигырьне Светлана Казарина кызы белән бергә иҗат иткән котлау язу җиңел булмады ди җиңүче, әмма тырышлык бушка китмәде. Чаллы ТВ конкурсы турында интернеттан белдем. Конкурста катнашабыз беренче мәртәбә. Әзерләндек балалар белән, костюмнар әзерләдек, елкаларны бизәдек, шигырьне бергә төзедек, ясадык. Шундый сөенеч булды бүген шалтыраткач, без җиңгәнне ишеткәч, шундый сөендек, балалар да нык сөендек. Полина Завьялова һәм аның кызлары башкалардан аермалы буларак бәйгегә иҗади якын килгән. Мы хотели как-то выделить. Без бәйгедә катнашучы барлык фотоларны карап чыктык. Алар арасында рәсемнәр ясалган фото юк дигән фикергә килдек. Шуңа плакат ясадык, безнең иҗатыбызны югары бәйләделәр. Безнең телеканал шәһәрдәшләргә истәлекле бүләкләр генә түгел, бәйрәм кәефе дә таратты. Челны ТВ с Новым годом. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Бүген Чаллыда синхрон йөзү буенча Татарстан беренчелеге старт алды. Анда Чаллы, Түбән-Кама, Казан һәм Екатеринбургтан 170 спортчы катнаша. Иң яшь синхрон йөзүчегә нибары 8 яшь. Ярышлар 27 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Аларның нәтиҗәләренә карап җыелма командалар формалашачак. Моннан тыш ярышлар шуның белән дә истәлекле шушы көннәрдә генә 2 Чаллы спортчысының хезмәте Татарстан президенты тарафыннан югары бәя алды. Синхрон йөзү устасы Лилия Низамова республиканың иң яхшы спортчысы булып танылды. Аның тренеры Нинель Кажедуб исә иң яхшы тренер дигән исемгә лаек булды. 2015 был, конечно, очень тяжелый. 2015 ел авыр булды. Без дөнья чемпионатына әзерләндек. Төп көндәшебез Кытай иде. Без бу спортчыларны алдан белмәдек тә. Бар тик ныклы тырышлык ярдәмендә генә алтын медальләр яулый алдык. Әлбәттә, мин быел 2нче тапкыр ел спортчысы булып танылуым белән чиксез горурланам.
Безнең яңалыкларны tvchilny.ru сайтында карый аласыз. Дөнья, ил, республика күләм хәбәрләр белән көн дәвамында Күңел радиосы таныштыра. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Сәламәт булыгыз.